Тиге авылымны сагынам. Яшьлек үтте дип уфтанмыймын. Кизләремә килеп керсәм дә, күңелләр бит һаман яшь әле картаям шул инде дисәм дә, хәтер ачык әле һич тә җуймый, еракларда калган үткәнне, беләм инде яшьлек тугайларым излеп мине көткәнне. Авылымның урамнарын иңләп, әлдә шулай җилләр исәдер, алсу таңда безне кавыштырган янкеләр һаман исәндер. Тулы-сулы шашкын кындырчамда һаман шулай бызлар китәдер, шал шымыртка сөялеп элекшә, сөйгән ярым мине көтәдер. Юк шул инде үсми янкеләр, шынбарлыкта бара буш авыл, әйтерсең дә кырып себереп түккән авылдашларымны җил давыл. Бик күпләре инде мәңгелектә, яшьләр киткән шәһәр ягына, тик йөрәкләр генә изгәләнеп, тиге авылымны сагына. Яннарыңда һәр чак булырмын, сагынудан янса күңелләрең, тешләреңә килеп керермен. Сандугачкай булып язларыңда сине юатырга килермен. Газизләнеп калсаң караңгыда якты маяк булып янармын. Таң җилләре булып җәйләреңдә тәрәс капкашыңны кагармын. Алларыңа чыгып кизләреңдә тыныч яңгыр булып явармын. Еллар аша сине сәламләргә ничек тә мин җаен табармын. Ап-ак карлар булып кышларыңда иңнәреңнән кушып алырмын. Онытты дип әгәр курка калсаң, буран аша хәбәр салырмын. Сагышлардан кисә бәгырьләрең, яннарыңда синең калырмын. Сагынганда килер бер моң булып, йөрәгеңнән урын алырмын. Укып нәтиҗә яса. Сөләйман падишаһның эш васыяты турында риваят. Осман империясында Сөләйман падишаһ үзе хакимлек иткән дәвердә васыят ителгән сүзе. Шыр дәверләр кичә риваятка әйләнгән, сүзнең асылы Коръәни аятләргә бәйләнгән. Галәм бизмәненә менеп, басар сагат сукканда, падишаһ үз сәргаскәре башлыгын чакыртканда, тегәл үтәү шарты белән соңгы ниятен, хасияте белән аңгартып әйткән эш васыятен. Җәсәдемне күтәрсеннәр гөлфанлы табибларым, күрер халкым, табибларга буйсынмас әҗәл барын. Бар җыйган алтын кимешем сибелеп барсын артымнан. Мал китми икән диярләр үз хуҗасы артыннан. Фанилык белән бакыйлык салынмый бер калыпка. Алтын кимеш хисабына булмый алып калыпта. Гәүдәмне кәфенләгәндә кулларым ачык калсын. Буш кулымны күргән халкым үзенә гыйбрәт алсын. Буш кул белән килгән кебек, буш кул белән китәмен. Коръән Кәрим аятларын васыятнамә итәмен. Бу гыйбәрә бүгенгәчә үз кишендә юк исә, кәфенлек күлмәгенә дә тегәрләр идексә. Мал түгел, кылган гамәлең бизмәнгә менеп баса, чырлар кишкән риваятны укып нәтиҗә яса. Татар дигән гайәр зат. Җыр язу өчен. Нух пәйгамбәр дәвереннән хак фатихасын алып, батмый калган кавым бит без туфан суында калып, кыйдгаларны кылачлаган татар дигән гайәр зат, шанлы данлы исемеңне бар дөньяга яңгырат. Раббыбызның кудрәтендә үзгәреп тора хәят. Мин татар дип күкрәк кагар, вакыт җитте ниһаят. Җан тибешебезне тыеп, җир ананың үзеннән, карап тора бүген татар дөньяның үз күзеннән. Кылыч шыңы белән түгел, раслап моңлы җыр аша, татар халкының тамыры шал тарихка тоташа. Шулай ук җыр язу өчен дастан булып яши җыр. Кояш байышына карап, моңланган газиз халкым, язмышыннан зарланмаган, ялмап алса да ялкын. Газиз халкым моңнарында күк-күкрәп яшен яшни, шул моңнарда сугарылган җыр дастан булып яши. Карусыз билен биксә дә имәгән горур башын, үзенә таш атканнарга сый итә белгән ашын. Бүген дә зарланмый халкым, бүген дә түзә дәшми, ише тулы зар булса да, бүген дә җырлап яши. Моңнар белән сугарылып, шулай ук җыр язу өчен, татарның баш түбәсенә Раббыбыз үчен куеп, моңнар белән сугарылган язмышын куйган уеп, киреп кара орманнарга, чыгып сахра далага, татар моңын түгү насыйп, жаны айкалганнарга. Дөнья мәйданына чыгып, җырлап җибәрсә татар, моңнары кайтаваз булып, тарих шыңгылын айкар. Атилла һәм Чингис ханның варисы булган татар, таш алтыннан, таш астыннан калкып чыгып, гел булып чәчкә атар. Яз кыяшы күңелләргә бәйрәм сулышы өрә. Яз җитүе йөрәкләрне татлы хыялга төрә. Гел келәсе килеп тора, бер дә юкка, нигәдер.
Табигатькә кушылып күңел яз җитүен сизәдер. Матур киенәсе килә, матур сүзләр әйтәсе, елатканны юатасы, югалтканны табасы. Яз шул инде, дуслар. Яздан җылылык иңә, йөрәкләргә, күңелләргә, табигатькә яз килә. Бар дөньяга наз иңә. Дусларга, хикмәт бит дусларының күп булуында түгел. Аны якын итеп күреп, сөенеп торса күңел, дустың була һәр вакытта табын түрендә. Синең сер дә, зар да сыя аның күңеленә. Тормыш түгел йомшак бишек, гел тирбәнеп ятырга. Сынау арты сынау өсти канатын канатырга. Шул чагында таянырга нык дуслар кирәк. Авыр чакны узар өчен иңгә иңтерәп, еллар, зарлар, моңлар сыный дуслык ныклыгын. Эшләр, сүзләр, гамәл раслый аның сафлыгын. Үзең әйбәт булсаң гына дусларың яхшы, ихтирам, игътибар, хөрмәт дуслыкның башы. Рәхмәт сезгә барчагызга мине дус күргән. Дуслыкның кеше алдында һәрчак баш ия. Хатын-кызны кишсез димә, дөнья булгач азмәллә, тормыш авырлыкларыннан да тезен чүккән ирләрдә. Акылсыз дип хатын-кызны уйласаң ялгышасың. Акылсыз килеш тормышны кем ефәткә үрерсең? Усал димә хатын-кызны. Кырыс була кайчакта. Кырыс булмаса дөньясы камчы сугып елата. Елак диеп килә күрмә. Бераз гына йомшак бул. Баласын якларга дисәң, кирәк чакта тавыл, ур. Тау ташларны да эритә мәхәббәт сөю кеше. Хатын-кызның күңелендә сер тавы, моң диңгезе. Бәхетле булырга туган хатын-кыз серле чәчәк. Яныгыздагы чәчәкнең кадерен белергә кирәк. Жаным әрни, телем өчен, мыскыл итәләр аны. Нигә соң мондый рәвештә бетте дигәндәй саны? Кемгә кирәкте икән ул телебезгә ташлану? Мөмкин түгелме соң аны тынычлыкта калдыру? Башка телләр белән бергә өйрәнсеннәр балалар. Әби бабалары телен белү хокуклары бар. Жаным әрни, телем өчен, ник аңа кагыласыз? Сатылырга тиешме ул? Бик каты ялгышасыз. Алга таба дәвам итсен татар теле үсеше. Үз тарихын хөрмәт итсен һәрбер йөрәк тибеше. Туган телен, татар телен алып читкә куйдылар. Никтер аны сансыз ясап хатирәләрен җуйдылар. Ул яшәп калса әйтерсең, башка тел һич югалыр. Көлке бит бу дуслар, көлке. Киресенчә зурайыр. Бер тел икенчесен данлый, бер-берсенә булыша. Кешеләр татар телен бетерергә маташа. Ничегендә үз динеңне, ана телен сатасың. Андый куркыныч көннәрдән Алла үзе сакласын. Бар әлбәттә араларда көчле, намуслы затлар, бирешмичә сынауларга алар телемне яклар. Шын күңелемнән кайгыртып, телемнең киләчәген мин татарны сатмамын һич, читләргә бирешмәмен. Тукай әйткәндәй, туган тел, ул матур тел, белегез, ул күп нәрсә өйрәткәндер. Телемә сүз әйтмәгез. Мин кем бу галәмдә? Тузан бөртегеме? Галәм күздән дуфаннардан саклар уяу керфегеме? Мин кем бу дөньяда? Кайда минем урын? Ишек төбен саклатырмы тормыш, бирерме дә түрен? Мин кем үз җиремдә изем табылырмы? Ак каеннар язлар җиткән саен мине сагынырмы? Мин бар тик олы нәселемдә әни, хатын. Түләдем һәм һаман түләп киләм. Җирдә яшәү хакын. Бу галәмгә дөнья киңлегенә таралмады акын. Мин халкымның йөрәк җырын киләр. Гап-гади бер акын. Яңгырлар белән сөйләшәм. Тулган чагы күңелнең. Бушап та тарат әле ди болытларның күңелнең. Сусаган җирдә моң белән сагышым йотсын иде. Тамчың өмет яшы булып, бәхет бер шытсын иде. Камчылап түгел, тамчылап иңнәрмә ятасың. Яу, бердә килмей никтергә кайтасың. Шифалы суларның тансык, яшнәсен яшеннәре. Ничек батыр табигатның юнган яшелмәле яңгырлар белән сөйләшәм. Аңлый күк тамчылары. Күңел чистарган мәлләрдә мин шулай ачылам. Тормыш мине ничә бидән алды. Күтәрәм дә бәрәм дигәндә, әллә кайдан йомшак келәм җәеп,
иплеп кенә салды идәнгә. Әллә кайдан җылы кояш чыгып араларга килгән яшеннән. Усал эттән кемдер саклап калды, кемдер өлеш бирде ашыннан. Берәү тау-таш булып киртә кырса, кемдер фикер салды юлыма. Катлы-катлы хезмәт иде инде, нигъмәтен дә салды кулыма. Сыраулардан алчык, ғажиз калган чакта йөрәгем, әллә кайдан, һичме китмәгән якта биреп куйды язмыш терәген. Миңамысың бүген зарланырга, минутым юк шикер димәгән, һич шигем юк. Язмыш беркемгә дә, язмыш беркемне дә мине сөйгән кебек сөйгән. Татар кызына. Буйсыннарың güzel синең, бик сылу син. Төз гәүдәле, бар җиреңдә бик килешле. Кем бәхтенә үсәсең син, татар кызы? Ай нурында ялтыраган син көмешме? Карыйсың син нурлы итеп, көлемсерәп, тирә-якны нурландыра күз карашың. Сөеп сине иркәлиләр яз гөлләре. Сәлам әйтеп кала җилләр һәр тарафтан. Эй кыз бала, гомерләрең алда әле. Зур сынаулар куяр тормыш алларыңа. Тайпылма син горур атла туры юлдан. Кыенлыклар очратсаң да юлларында. Һич онытма, бәхетнең бит башы тәүфыйк. Кирәк чакта горур да бул, эй кыз бала. Тормыш юлы озын, бик тиз уза. Яшьлектән бара матур истәкләр кала. Үтсә үтсен гомер, үткәнмәслек булып. Истә калсын бары матур хатирәләр. Туар таңнар тыныч, күген аяз булсын иде синең һәр иртәгә. Яныңыз сез кызлар яндырыгыз. Һәр кемне дә сөю утларында. Сезнең сөю мәңге онытылмасын, кубатлансын йөрәк җырларында. Балкыгыз сез якты йолдыз булып, ямнар биреп төнгә күкләргә, җимектәше сөю бәндә итеп, шатлык бәхет теләп күкләргә. Дәртле Тукай, моңлы Тукай, ан юлын ачтың безгә. Олы мирас, зур хәзинә калды милләтебезгә. Юл күрсәттең тормышка син, шул өметсез көннәрдә. Ташламадың каләмеңне иң караңгы төннәрдә. Тәкъдир сине сынаганда, күз яшеңне куймадың. Башкаларны рәнҗетергә никтер бер дә кыймадың. Инан Тукай, бүген халык алды эшне кулына, туктаталмас ачыларны чыгып хаклык юлына. Милләтебез яшәр безнең, бөек Тукай яшәсә, яклап илнең батыр улын, бөтен җиһан яшнәсә.